Галиәскер Камал театрында бик матур чара бар. 7 ноябрьгә Марсель Хакимович Сәлимҗанов туган көнгә театр яңа спектакль, ягъни премьера әзерли. Быел ул Ркаил Зайдулланың «Хан һәм шагыйрь» дигән пьеса буенча куелган яңа спектакль булачак. Бу бик шатлыклы әйбер, чөнки Ркаилне театрда бик яраталар. Аның күп кенә пьесалары бездә куелды. Әйтик, аның кайберсе иң якты из калдырганы «Үлеп яратты» дигән спектакль. Бөек шәхесләр турындагы, репрессиялар турындагы спектакль булса, бу юлы Ркаил үзе бик катлаулы, күп кырлык шәхес буларак, ул гайре табигый хәлне алып, шуның турында пьеса яза. Бу әлбәттә аллегориялар белән, ымнаулар белән бара. Хөкүмәт вакытында идарә иткәндә кеше ничек булып кала, шагыйрь нинди кеше һәм алар арасында нинди мөнәсәбәтләр турында. Безнең өчен бик кызык материал, чөнки адам баласы үзгәрми. 1000 елда шундый ук кеше булган, шулай яратканнар, шулай ук хыянәт иткәннәр, шулай ук дәрәҗәгә үрмәләгәннәр, хыянәт иткәннәр. 500 ел элек тә шулай булган, бүген дә шулай ук. Менә шушы безнең өчен бик, безнең җәмгыять өчен бик кирәкле, бик шундый ачылып тора торган сорауларга монда җавап бирергә тырышу һәм проблемаларны күтәрү. Әйбәт спектакль булсын, озын гомерле булсын спектакль һәм сезгә, тамашачыларга ошасын. Бу әсәрдә кешенең тәхет белән сыналуы күрсәтелә. Чөнки без һәрберебездә үзебезнең көчебезне ныграк тоя башласак, без шундый сайлау алдында басып торабыз. Ә монда инде кешегә иң зур дәүләт килә, иң зур менә хан урыны килә. Һәм шул хан урынын ул ничек сыный ала үзендә? Аның күңеле чиста каламы, чиста калмыймы? Нинди эшләр кыла ул, нинди гөнаһлар кыла? Һәм ул ни дәрәҗәдә үзен кеше буларак саклап кала. Бу әсәрдә без моны күрәбез инде. Һәм бу спектакльдә ул бик кызыклы күрсәтелә. Һәм без ни дәрәҗәдә дәрвишнең дәүләткә килгәч үзгәрүен күрәчәкбез. Ркаил Зайдулланың пьесасы инде Камал театрында күптәннән куелганы юк. Соңгы пьеса «Үлеп яратты» булды. Ниһаять, Аллаға шөкер, Ркаил абый Камал сәхнәсенә кире кайта. Әлбәттә, һәр вакытта да тарих, ханнар тормышы гади халыкка кызыклы булды. Һәм әлеге спектакльдә тамашачыбыз җылы кабул итәр дип ышанып калдым. Автор тарафыннан әлеге пьесада бик мөһим сораулар куела. Ни өчен кеше мәңгелеккә дәгъва кыла? Ни өчен ул үлгәннән соң да юкка чыгарга теләми? Ходай Тәгалә һәр кемне дә тигез яраттым дигәне нәрсә ул тигезлек һәм тигезлек бармы ул? Әллә соң үлем генә кешеләрне тигезлиме? Кеше ничектер тырышып, тырмашып яшәргә тиешме? Әллә соң ул язмышына гына буйсынырга тиешме? Һәр кемнең маңгаена язылган икән, кеше кылган гамәлләре өчен җавап бирергә тиешме? Менә әлеге катлаулы һәм һәр кемне дә борчый торган сорауларга җавапны 4, 5 һәм 7 ноябрьдә тамашачылар белән бергә эзләп карарбыз.